3 декабрь. Билгесіз солдат күні. Әлеге истәлекле көн билгесіз булып калган совет солдатларының үлемсез батырлыгын мәңгеләштерү. Тынычлык өчен гомерен биргән һәр кеше турында хәтерне киләчәк буыннарга тапшыруны максат итеп кую. Солдат 2 тапкыр һәлак була диләр. Беренчесе яу кырында, икенчесе халык онытса. Безнең хәтер мәңгелек булсын иде. Без солдатның батырлыгын хәтерләргә һәм исемнәре билгесез калучыларга баш ияргә тиешбез. Һәйкәл тора. Имеш сөйлиләр, бу билгесез солдат һәйкәле. Билгесезме шушы бакыр кеше? Билгесезме? Хәтер. Әйт әле. Атакага күтәрелдек бергә, йыга сукты әҗәл бер мәлне. Вакытлыча янә терелдем мин. Ул мәңгелек сынга әйләнде. Каршысында түтәл гөлләр изге ялкын булып яналар. Баш өстендә таңнан кошлар сайрый, эргәсендә сайрый балалар. Артында аның шал бер хатын, ил әнисе улдыр мөгаен. Ничәмә ел инде өнсез елый, салкын ташка бәреп маңгаен. Җиңү, кояш балкый бер битеңдә моңсу ай хаман. Бер күзеңнән шатлык нуры сибелә, бер күзеңнән әше яшь тама. Язгы матур иртә, кышлар сайрый. Күкләр зәңгәр туган илемдә. Ә мин басып торам билгесез бер солдат кабер янәшәсендә. Әйтче, солдат, мин үтенәм синнән. Милләтең кем? Сиңа ничә яшь? Үзем сиңа шул сорауны бирәм. Күзләремнән тама кайнар яшь. Син күрсәткән батырлыкны, солдат, халкым сөйли, мактап бүгендә. Ләкин белүче юк исемемне. Милләтеңне әйтми беркемдә. Әй син солдат, нинди ана сине курку белмәс итеп үстерде. Кайсы якның чишмә суы сиңа бала чактан бетмәс көч бирде. Менә ничә еллар буе инде халкым сиңа изен суытмый. Син күрсәткән батырлыкны лашын туган илем халкы онытмый. Бер кайтырбыз дип киткән юлдан күпләр илгә кире кайтмады. Алар өчен бары җилләр генә ашып ябып йөрде капканы. Югалтулар алып килде сугыш. Күпме дуслар кайтмый калдылар. Шул дусларның йокыларын саклап, ак каеннар моңсу шаулыйлар.